Мен бүген иң якын достымны, якын кадерле сәхнәдәшемне соңгы елга җыйдым. Аның китүе бик авыр кичкәбез барыбызга. Ул зәй халкының горурлыгы булды. Һәр вакыт якташларның көн күрешү белән даими кызыксынып, тыгыз элемтәдә яшәде. Сабан туйларда, Петров бәйрәмнәрендә кайтканда иң зур кунакларның берсе булды. Чынлап та бу шәхес театрыбызның йолдызы. Ул үзеннән гаҗәеп матур образлар, дистәләгән образлар белән калдырды. Аны без хөрмәт иттек. Bütün Татарстан халкы аны яратты, чөнки ул хөрмәт итәргә лаеклы кеше. Аның сәхнәдәге йолдызы сүнсә дә, халкыбыз, милләттәшләребез, тамашачыларыбыз күңелендә әле озак яна күрсен иде. Урыны җәннәттә булсын, Раббым гөнаһларын кичерсен. Менә сезнең килүегез әлбәттә минем өчен иң кадерлесе һәм иң зур хөрмәт шушы. Әдәм баласын әдәм итеп соңгы юлга озату һәм кешеләрдән якты сүзләр ишетү. Барыгызга да безнең кайгыны уртаклашкан өчен бик зур рәхмәт.